Бәбине икәүләп көтәбез. Иң яхшы ир булу өчен ни кирәк? Солкын төнгә каршы сөйгәнеңә кибеттән әфлисен алып кайтуда җитә. Минем тест уңай нәтиҗә күрсәтте дигәнем сюрприз булырга тиеш түгел. Чөнки безнең бу адым алдан ук планлаштырылган иде. Әмма менә бит кем уйлаган, ирем тора таштай катты. Бер сүз әйтә алмады. Берничә минуттан соң гына матур сүзләр әйтәсем килә, һич таба алмыйм дип куйды. Кочаклавы иң матуры булды. Бу мизгелдән без йөкле гаиләгә әверелдек. Элеккегә караганда, бүгенге булачак әтиләр үзләренең яңа статусына бик җитди карый икән. Моны мин курсларда да, интернет форумнардан да аңладым. Булачак әтиләр карындагы балаларының язмышында да мөһим роль уйнарга теләгәнен белдерә. Әмма ничек итеп? Күбесе моны белми. Бездән ярдәм кирәк. Ирем үзе белепме, шул ук интернеттан укыпмы, беренче көннән үк үзгәрде дә куйды. Ул әти булырга әзерләнә башлады. Беренче триместрда бик арый торганга әйләндем. Өйгә кайтам да диванга авам. Яш кына кичке ашны иреме үзенә әзерләргә туры килде. Моны ул уфтанмыйча, янына мине утыртып башкарды. Мин пешергән һәр ризыкны рәхмәт әйтеп ашады, бәйрәм итеп кабул итте. Бу миңа көч истәде. Йөкле хатын-кыз үзе дә балага әверелә башлый. Көй сүзләренә ярсып китә, йыламсырый. Ирем моның сәбәбе гормоннарда икәнен аңлады. Кискен сүзләремә игътибар итмичә, кочаклап юатты гына. Әтиләр, йөкле хатын-кыз белән бәхәсләшергә, аның дәрәҗәсенә төшеп чебеннән фил ясарга кирәкми. Сезнең алдыгызда үз халәтеннән үзе дә курыккан, булачак тулгаклар турында уйлап үзенә урын тапмаган кечкенә кыз бала. Сез хәзер аның өчен ир генә түгел, ата кеше дип тә әйтеп була. Сездән наз, игътибар, мәхәббәт кенә көтә ул. Әлбәттә, хатын-кыз да чын барлыктан ерак китмәскә тиеш. Ул борлы карчыкка әверелеп, истерикалары белән якыннарын өркетү артык булыр. Ирләр, алдагы 9 ай дәвамында баллы айда әйтелгән матур сүзләрдән дә матуррак сүзләр табарга тырышырга тиешсез. Ялгыш түгәрәгем дип кенә ычкындыра күрмәгез. Без үзгәргән тәнебездән хәзер булай да канәгать түгел. Сезнең яратып кына әйтелгән сүзләр дә тискәре кабул ителергә мөмкин. Әһә, тозарганмын. Миннән көлә. Мин ошамыйм, яисә мин юан һәм ямсыз дигән котышкыч уй мәңгегә башка кереп кунаклавы ихтимал. Сездән комплиментлар һәм безне элеккедән дә гүзәлрәккә әверелгәнлеккә инандыру, бездән шуңа ышану һәм тынычлану. Гомумән, супер ир булыр өчен күп тиешләр үтәлсен. Исемлеген диварга элеп куйсагыз, уңайлырак булыр. Супер ир тиеш. Хатын белән сөйләшергә, күп итеп сөйләшергә. Темалар бихисап. Табиб нәрсә дип әйткән, анализлар нәтиҗәсен инде, организмга ни җитмәй, нәрсә ашалган, ничә мәртәбә баш әйләнгән, бала селкенгәнме, селкенсә ничек итеп, селкенмәсә нигә икән, һәм башка. Кич сайын хатын белән сафха да йөрергә. Өйдәге эшләрнең бер өлешен үз җилкәңә алырга, һич югы ул эшләрне бергәләп башкарырга. Кирәк вакытта аптекага чыгып йөгерергә. Йөклелек, бала тәрбияләү турында китаплар укырга. Хатынның ничәнче атнада булганын белеп торырга. Бала әйберләрен алырга дип, бергә кибеткә чыгарга һәм бу эштә чын кызыксыну белдерергә. Акча эшләргә. Курсларның бер генә дәресенә булса да барып кайтырга. Бала тәрбияләү, үстерү турында фикер алышырга,
Бала кайда йоклаячак, кайсы спорт секциясенә йөрәячәк, әлбәттә, сез уйлаганча булмаска да мөмкин. Иң мөһиме фикерегезне белдерү. Тузлы, майлыны ашатмаска, хатын алдында да тәмләп ашамаска. Оякка, билгә массаж ясарга. Тулгак башланганда хатынының өй буена чабып, соңгы эшләрен генә төгәлләвен, үтүкләү, юу, себерүләрне туктатырга. Төнге йокларны калдырып, елаган баланы бүлмә буйлап күтәреп йөртергә әзер булырга. Бу турыда әйтеп, хатынын тынычландырырга. Эштән соң туп-туры өйгә кайтырга. Бәви табу йортына ничек итеп баруыгызны алдан уйлап куярга. Хәер, моның белән исемлек тәмамланмый. Исемлектә буш урын калдырыгыз. Хатыныгыз истәп торыр. Ирләр, әзер булыгыз. Бала тугач, әни кеше баштан аяк аның дөньясына чумачак. Тора-бара баласыз башкалар белән нәрсә турында һәм ничек итеп сөйләшергә кирәк икәнен онытыр. Хәтта дөнья проблемаларыннан читләшер, яңалыклардан бөтенләй хәбәрдар булмас. Моңа юл куймагыз. Хатыныгызның кызыксыз кешегә әверелмәве сездән дә тора. Сәясәт, иктисад, экология һәм яңа чыккан китаплар, куелган спектакльләр турында сөйләшегез. Тиеш, нигә мин генә тиеш дип уфтанырга ашыкмагыз. Аңа карата булган мөнәсәбәтегезне ул мәңгегә хәтерендә калдырачак. Яратуыгызны, кайгыртучанлыгыгызны тойган хатыныгыз сезгә мең рәхмәтле булыр һәм кем белә, бәлки төн уртасында әфлисун кирәк дип кибеткә җибәрмәс, кызганып куяр. Күптән көтәйдем, иң тәти кешемнең сүзне әйтүен. Улым әти диде, фәрештәләр инде, күрергә берәүнең елмаеп көлүен. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, иң акыллы, иң мөләйим минем малаем. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, бу дөньядагы дәвамым минем малаем. Кызым әти диде, алдан беләйдем, сабыйым бу сүзне иң назлы әйтүче. Кызым әти диде, димәк таный инде, димәк аңлый кемнәр яши аның өчен. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, һәр бала кебек гынапсыз безнең кызыбыз. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, матур күзләр иясе, мин аның әтисе. Онытылмаслык кичерешләр һәм ачышлар әле алда. Синең белән булыр җаным, тик булмам гел яныңда. Тәүге әти дип әйтүен, тәүге язын, тәүге көзен. Мин хәтерләрмен, ә син юк, ничек тырышсың да үзең. Шулай тиешле күрәсең. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, иң акыллы, иң мөләйим минем малаем. Иң булганы, безнең бәхеткә туганы, матур күзләр иясе, мин аның әтисе.
Бала тугач, аны күрергә һәм бәхетле ата-ананы котларга күп кеше килә. Ирнең өй тулы кунак җыясы килә, хатыны каршы төшкәч тавыш куба. Акыллы ирләргә хатыннарын аңларга тәкъдим итәбез. Ул хаклы. Беренче айларда туганнарның һәм дусларның килүен чикләргә кирәк. Бу сабыйның организмын инфекциядан саклау өчен мөһим. Яңа туган баланы күз тигүдән сакларга кирәк дип тә әйтә халык. Нәрсә эшләргә соң дип сорарсыз. Туганнар һәм дуслар өйгә иң яхшы теләкләре белән киләләр. Капка төбеннән куып җибәреп булмый бит. Кунакларга аларны кабул итеп алмауның сәбәбен ипләп кенә аңлатырга кирәк. Моннан тыш иргә хатынының сәламәтлеге турында да онытырга ярамый. Бала тапканнан соң беренче айда хатын-кыз бик тиз арый. Ул авырулар, физиологик үзгәрешләр кичергән. Яш кына аңарда кунаклар кайгысы булмый. Хатын-кыз туганнарының һәм дусларының килүен катгый чикләргә тиеш. Бу вакытта бер нинди үпкәләүнең булуы мөмкин түгел. Кайбер ирләрдә йортта бала барлыкка килгәч көнләшү хисе туа. Алар хатыннарын кыздан яисә малайдан көнли башларга мөмкин. Хатынга иптәшенең мондый үзгәрешләренә үпкәләргә кирәкми. Аңа бу вакытта көнләшүнең урынсыз, яңа туган баланың ярдәмчесез булуын һәм бик күп игътибар таләп итүен сабыр гына аңлатырга кирәк. Кайбер яшь ата-аналар бала тугач өйдән читтә үткәрелә торган вакыт кими дип саныйлар. Күп вакыт өйдә тар даирәдә үтә. Бу үзен беренче айларда сабыйның иң авыр вакытларында гына аклый. Барысы да балага дип кенә яшәү үзегезгә дә, аңа да файда китерми. Иң куркынычы, сез бер-берегезне тойдырырга, ялыктырырга мөмкин. Шуңа күрә ир кичен бала белән утырып, хатын ахиретенә кунакка барып килүдән бер генә начар нәрсә дә булмас. Әти булырга җыенган ирләр онытмасын. Гаиләдә сабый барлыкка килү белән сез икенче планга күчәсез. Билгеле, үпкәләр, гауга чыгарырга мөмкин, әмма бу яхшы алып бармый. Шуңа күрә ата беренче көнне үк бала карауда хатынына ярдәм итә башласа, яхшырак булыр. Моның белән ир хатынына төшкән авыр йөкне җиңеләйтер һәм үзен дә өйдә артык итеп тотмый башлар. Әтиләр, баланы 10 яшендә генә тәрбияли башлау соң була. Балага сөйләшә башлаганчы ук аның янында булырга кирәк. Бу бигрәк тә 1-2 яшькә кадәр баланы анасы карарга тиеш дип уйлаучыларга кагыла. Алай эшләп, сез үзегезне үзегез алдыйсыз. Янәшәмдә минем насыйп ярым, язмыш бүләк иткән үз кешем. Кулларымда йоклый нәни балам, язмышымның татлы җимеше. Шатлыгы булып бу дөньяга тудың бәбием, йөрәгенә шул бәхет тулып, синең өчен яши әниең, синең өчен. Тормышымның зур шатлыгы булып бу дөньяга
әзір Сабыйымның ғазиз әтисі Тигізілікте өтсін бізінің ғымыр Қағылмасын язымыш әшесі Тұрмышымының зұр шатлығы болып бұ дүнияға тудың бәбием Жүрегіне шул бақыт толы Сенің үшін яшиелиең сенің үшін Шатлықлары минем йөрәгемнең Сыймас кебек хәтта далага Мин дөньяда шиксез бәхетлемен Ана бәхетләре балада Зур шатлығы болып бұ дүнияға тудың бәбием Жүрегіне шул бәхет толы Сенің үшін яшиелиең сенің үшін Тұрмышымның зур шатлығы болып бұ дүнияға тудың бәбием Жүрегіне шул бәхет толы Сенің үшін яшиелиең сенің үшін Сенің үшін яшиелиең сенің үшін Яшиелиең балам минем Гаиләдә балалар тәрбияләүне әни кешенең тулысынча үзенең генә бурышы итеп каравы дөрес түгел. Бала тәрбияләү әти кешенең дә төп бурычы булып тора. Балалар тәрбияләүдә аның роле әниләрнекеннән ким булырга тиеш түгел. Әлбәттә, сабый дөньяга килгәч, әни кеше бала тәрбияләп 2 яки 3 ел өйдә утырырга мәҗбүр. Шул сәбәпле бала туу белән үзен үзе белә башлаганчы да аннан соң да әнисен нык ярата. Кайбер бала шул кадәр әнисенә генә ияләшә, хәтта аны югалтудан коты очып елый, 1 минутка да әнкәсен яныннан җибәрми. Моның сәбәбе әтисенең сабыйга карата кирәкле дәрәҗәдә игътибарлы булмавында гына. Бала мәшәкатьләрен әти кешедә үз өстенә йөкләсә, бала әти белән әнисен тигез мәхәббәт белән яратачак. Сабыйын тумыштан ук якын итеп, аны карарга, тәрбияләргә ярдәм иткән әти генә баласына чын әти була. Вакытың, кәефең булганда гына баланы кулга аласы түгел. Киресенчә, кәефең булмаганда да, эштән арып кайтканда да балага игътибарсыз калырга ярамый. Бала сезнең арыганны, кәефегез юклыкны аңламый һәм шитләшә башлый. Менә шушы хәлне үзегез китереп чыгармагыз. Бала үсеп, 3 яшьләргә җиткәндә аның нык үзгәреп китүе табигый. Алар күп нәрсәне аңлый, төрле сораулар бирәләр. Кемнең йомшак, кемнең кырыс холыклы икәнен үз күзәтүләре аша төшенәләр. Сабый бер нәрсәдә белми дигән фикер зур хата. Һәр кемнән нәрсә таләп итәргә мөмкинлегендә алар ачык аңлыйлар. Тегене моны сорыйлар. Һәм менә шушы мәлдән башлап нәрсә соравына карамастан, һәр сорау, һәр үтенечне үзегез генә канәгатьләндермәгез. Ирегез, ягъни балагызның атасы барын онытмагыз. Атасыннан рөхсәт сорарга өйрәтегез һәм әтиң кайткач киңәшләшербез дип әйтегез. Әниләр
балаларыгыз тыңлаучан, тәртипле булып үссен дисәгез, бер вакытта да ирегезнең абруен балагыз алдында юкка чыгармагыз. Балагыз әтисенә хөрмәт, ихтирам белән карарга өйрәнсен. Уенга чыгарга сораса да, әтиңнән сора дип әйтегез. Әйбер фәлән сатып алганда, балагыз яныгызда булганда киңәшләшеп, уртак фикер белән хәл итегез. Булай эшләү балалар тәрбияләүдә уңай йогынты ясый. Балагызга бер вакытта да ирегез, ягъни аның әтисе хакында начар сүз сөйләмәгез. Гаиләдә үзегез лидер булсагыз да, бала икегез өчен дә уртак. Шуңа күрә балага кагылышлы хәлләрне бер үзегез генә чишмәгез. Ирегезгә юл куймасагыз, оннан үстен булып кылансагыз, көтегездә торыгыз. Балагыз юнле булып үсәчәк түгел. Кечкенәдән үк балагызны ирегездән артык итеп, юл куеп өйрәтмәгез. Вакытында тыела белегез. Ирегезне бик үк санламый яшәсәгез, балаларыгыз 16-17 яшькә җиткәч, сезне дә санламас. Әлбәттә, шушы яшьтә балага таләпчән, киңәшче ата кирәк. Бу чорда атаның ата була белүе бик мөһим. Авторитеты булмаган ирегез сезгә дә, балагызга да ярдәмче, киңәшче була алмый. Чөнки балагыз аны да, сезне дә санламый. Бәләкәйдән киңәшләшеп үскән бала әти-әнисенә ихтирам белән карый. Бу яшьләрдә атаның катырак сүзе сезгә тынычлык һәм алдагы көнгә ышану тудырар. Kebek minde yaşın tesili Anan kebek dünya kuvaman Etkey kebek bolla üstüremdi Yürgen bolamın Etkey kebek inşed yıllarımın Etkey kebek illa ustasın Anan kebek minde üz bollamak İle yakşı eti bulasın Etkey kebek inşet yıllarımın Etkey kebek illa ustasın Aman kebek minde üz balama İle yakşı eti bulasın Kebek minde tırışamı da Aman kebek bulup bulmuş ol Aşığamın ülgüresim kilip Ömergene kötüp durmuş ol Etkey kebek inşet yıllarımın Etkey kebek illa uzasın Aman kebek minde uzbalama İle yakşı eti bulasın Etkey kebek inşet yıllarımın Etkey kebek illa uzasın Aman kebek minde üz balama İle yakşı eti bulasın Uzar için Etkeylerge din bulur için Bileklerinin güne tügeliken Yüreklerinin direk şut geçin Etkey kebek inşet yıllarımın Etkey kebek illa uzasın Aman kebek minde üz balama İle yakşı eti bulasın Etkey kebek inşet yıllarımın Etkey kebek illa uzasın Aman kebek minde üz balama İle yakşı eti bulasın Aman kebek minde üz balama İle yakşı eti bulasın
буласың, килә яхшы әти буласың. Аның керек миндә үз балама, килә яхшы әти буласың. Минем үз гомеремдә бу кадәр тилергәнем юк иде. Аның янында гына шулай үземне иркен тотам мин. Бу кадәр дә түзем һәм сабыр җанны беренче мәртәбә тоеп, һаман шаярдым да шаярдым. Телемә нәрсә килсә шуны сөйләдем, үчекләштем, телемне чыгарып күрсәттем, чәчләремне тузгытып, колагымны тарткаладым. Аннан соң идәнгә авып, тәкмәш аттым, үрмәләп, мүкәләп йөрдем. Көлдем, йыладым, әллә нәрсәләр эшләдем. Ә ул һаман бер сүз эндәшмәде. Тыныч кына, ике күзен мөлдерәтеп тутырып карап, көлеп, йылмаеп торды. Миңа шундый рәхәт иде аның белән. Беренче мәртәбә балаларча тилерүем өчен мине тетеп сүкмиләр, тиргәмиләр бит. Бу көнне мин аңа бөтен серләремне сөйләдем. Күңел борчуларымны, зарларымны чыгарып салдым. Аның каршында яратмаган кешеләремне сүктем, дусларымны мактадым, хәтта күзем төшеп йөргән гүзәл ханымнар хакында да әйтергә онытмадым. Бүген өйдә 6 айлык кызым белән икәү генә калган идек шул. Иртәнге кояш йылмая үпсәме кызым икән йокысыннан уяна. Әтием шулай син назлы булгач, елмаясы гына килә дөньяга. Хәерле иртә әтием, әй рәхәт өйдә безнең. Иләриямне син уяныгач, кояш мәллә син үзең. Күбәлә кебек нәни кызым син, туймыйсың көн буе сине буйнап. Ник сөенмәскә син бит әтием, үстерәсең мине бәхеткә урап. Хәерле иртә әтием, әй рәхәт өйдә безнең. Иләриямне син уяныгач, кояш мәллә син үзең. Кемгә ошаган икән син кызым, үзең шаян, үзең шундый сөйкемле. Акыллы да мин әле сабырда, мин әтием менә синең шикелле. Хәерле иртә әтием, әй рәхәт өйдә безнең. Иләриямне син уяныгач, кояш
Язгы урам буйлап икәү атлый. Әти һәм сабый. Аяз күктә балкыган кояш та, җылы яктан кайткан сайрар кошлар да, хәтта каядыр ашыккан кешеләр дә бу парга сокланып карап үтәләр. Сокланмаслык мени. Баласын күтәргән әтинең адымнары ныклы, куллары көчле, йөзенә шатлык, аңлатып бетерә алмаслык бәхет, шиксез горурлык чагыла. Ул газиз сабыен, үз дәвамын, киләчәген күтәргән. Аның өчен эшли ул, аның өчен яши. Җил яңгырлардан саклаячак, явызлыклардан яклаячак. Сабый өчен тау-ташларны җимерәчәк, кирәк икән суга да төшәчәк, утка да керәчәк ул. Сабый кечкенә куллары белән әтисенең муеннан качып алган. Күзләрен шелт-шелт йомып, ачылып та бетмәгән теле белән нәрсәдер сөйли, аңлаткан була һәм елмая. Нишләп елмаймасын, ул җир йөзендәге иң якын кешесе белән атлый. Аның әттәсе бар нәрсәне дә белә, барысын да эшли ала. Ул иң көчле, ул иң әйбәт. Өйдә аларны әннәсе көтә. Тагын нәрсә кирәк бала бәхете өчен? Әтисе көнбагыш тешен чистартып аңа каптыра. Сабый тиз генә ашап куя да, авызын ачып көтеп тора. Әйтерсең ләнәни кышчык. Көнбагыш тешен капкач, ничек шатланганын күрсәгез сез. Сүзләр белән генә аңлатып булмый сабый йөзендәге бәхетне. Рәсемгә төшерергә дисәләр, шәфәк нурларына аяз күкнең зәңгәрлеген, язгы табигатьнең яшеллеген һәм ишек суларының сафлыгын кушып, йолдызларга тиңләр идем мин. Бәхетле син, сабый. Бишегеңне парлап тирбәткәннәр, күзең ачкач парлап үпкәннәр. Пар канатлы син. Тормышта бер нәрсәдән дә курыкмый аягыңдан нык тора аласың. Шиксез киңлекләргә кыю уча аласың. Бит күпме бала әти дигән татлы сүзне әйтүдән мәхрүм булып үсә. Абынса, янында тотып калырлык ныклы куллар юк. Сыңар канат белән кошлар да оча алмый. Андыйларның күзләре яшь, күңелләре сагыш, йөрәкләре әрнү белән тулы. Әнисенең йөзендәге моңсу пәрдә аның да йөзен каплый. Урамда әтисе белән атлаган һәр балага көнләшеп карый ул. Очраган һәр кешедә әтисен эзли. Ләкин аның әтисе юк. Язлар җиткәндә дә бу ятим баланың яраланган күңелендә көзге яңгырлар явачак. Синең күңелеңдә кояш, синең күңелеңдә язлар, сабый. Шуңа да ныграк кычып ал әтиеңне. Бел, синең таянышың, терәгең, бәхетең ул. Әти кеше, күрәсең менә ни балаңны. Синсез аның көннәре кояшсыз, төннәре айсыз булачак. Арчала аны андый газаптан, ишетмә гынахсыз күңелен. Кешегә бит пар канат кирәк. Салкын җилләрдән саклар өчен безгә әнинең назлы карашлары, җылы сүзләре кирәк. Биек тауларга менәр өчен әтинең акыллы киңәшләре, көчле куллары кирәк. Безгә сез кирәк, әтиләр, бик кирәк.
yılım eli yasıy birinci adımları Uyunçığın barı bola Enisi aldındağı Kızı bitip atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel kürenişi Kızı bitip atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel kürenişi Şak şak yürüyor alğanına Özü şiksiz şatlana Gözlerinden tire yünüge Yaktı nurlar sidiler Kızı bitip atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel kürenişi Kızı bitip atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel kürenişi Kaşkarıp gülüp jibere Bargan jirinden tuqtar Bәxetli ona utıra Her hareketini xuplap Kızı bitip atla bara Maturanın yürüyüşü Şuşadır yaktı dünyanın En güzel kürenişi İbala günahsız sabıy Şartlığın tursun taşır Yaşa yaktı hıyalların Her şey gamelge vaşır Yaşa yaktı hıyalların Her şey gamelge vaşır Hürmetli radyo tыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез безгә сез кирәк әтиләр исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Сөембикә журналыннан, Өмет Юлдаш гәзитләреннән алынды. Галимҗан Гыйльманов нәсере кулланылды. Әйнде музыкаль яктан Эссе төркеме башкаруындагы Балам әти диде, Ләйсән Гыймаева башкаруындагы Ана бәхете, Мингали Хөснетдинов башкаруындагы Әткәй кебек, Рима һәм Артур Хафизов башкаруындагы Хәерле иртә әтием һәм Салават Фатхетдинов башкаруындагы Нәни улым исемле җырлар бизәде.